Ахметшин Ильяс, Галимжан Ибрахимов. Алмашуар. Мин кая басканмын, белмим. Бер көндә әллә ничаклы үскән кебек булдым. Минем кыланым бар. Ул айгыр төсе алмашуарга әйләнәчәк. Тирә-яктан да тоткан ике агасы кебек чабышкы булачак. Әнә күрегез, ул ничек көмеше тавышы белән яңгыратып кешни, ничек асыл сөякле гәүдәсе белән матурлап сикереп уйный. Ул әкияттәге баһадир кебек ай үсәсен. Көн үсә, үзе көннән-көн матурлана бара. Җәй кыз, кыш үтә, яз килә. Минем алмашуар өченчегә керә. Бу яшькә җиткәч, тайларны беренче сабан керде, дип сөйлиләр. Акрынлап җиңелчәгә җигә башлыйлар. Телләребез сөйләшсә дә, без бер-беребезне бик тирән аңлыйбыз.